Xayrlı ertesiniz, hürmetli kollegalar. Biz tügerek uygen 15. Bütün Россия Татар folklor festival belgesine ham şulay Уйнагыз гармуннар 38-нче Республика халык иҗаты фестиваль бәйрәменә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Шакиров Денис Фәнис улы Бөтеннәр Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Айрат Шамилуллов Фәйз Рахманов, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы иҗтимагый оешмалар белән арадашлык итү бүлеге җитәкчесе, шулай ук Наил Фәрит улы Сәгъдиев, Татарстан Республикасының атказанган артисты һәм хәзер кирип җитәргә тиеш, Илдус Хади улы Харунов, Баламишкин халык ансамбле җитәкчесе. Дәнис, син беренче булып сүз сезгә әлеге фестивальләр хакында кыскача гына сөйләп узсагыз иде, кайсы регионнар катнаша, географиясы турында һәм белүемчә, Түгәрәк уен фестиваленең быел аерым үзгә бер ягы бар, менә шул хакта да кыскача гына. Hayırlı gün, hürmetli hizmetteşler. Tradisiyon rəvişdə 30 avgust gününü, Respublika günü, Qazan şəhəri günü oңайından bizning milli şaralar, tüp Tatar intelligensiyasını, Tatar cəmiyyətçiligin toplay alırday şaralarının birisi olarak min ayırım basımını Уйнагыз гармуннар festivaline, Халык бәйрәменә, ул фестиваль гына түгел, ул инде бүгенге көндә үзен Халык бәйрәме буларак раслады. Һәм Түгәрәк уен бөтен Россия күләмендәге татар фольклор иҗат коллективларының фестивальләре турында аерым әйтеп узасым килә. Беренчедән безнең Түгәрәк уен менә 15нче мәртәбә инде оештырыла торган бөтен Россия татар фольклор фестиваль бәйгесе, ул бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән берлектә уздырыла торган әлеге шара, ул бүгенге көндә барлык Рәсәйдәге татар фольклор иҗат коллективларын бер майданга туплый торган бердән-бер фестиваль. Мин шулай дип әйтер идем, һәм өзлексез рәвештә, даими рәвештә алып барыла торган проект. Аның тарихы безнең менә 15 ел элек без 10нчы елда Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районында безнең бик данлыклы иганәчебез, эшмәкәребез Удар Ганиевның җирлегендә уздырылып килде. Һәм инде без аны төбәктән төбәккә оештырып, барлык бөтен Россия күләмендәге иҗат фольклор фестивальләрен тупладык. Бүгенге көндә менә без быелгы Түгәрәк уеның фестиваленең үзенчәлеге шунда 28ннән 30 августка хәтле була. Без барлык иҗат коллективларын Казанда Галиәсгар Камал исемендәге Академия театр каршындагы майданда гына түгел, алар Казанга хәтле һәм кичке уенга кадәр әле Татарстан районнарында менә ул безнең 14 төбәктән 300-гә якын татар иҗат коллективлары, иҗат коллективларының саны безнең 24-30-га кадәр һәм менә 300-гә якын кеше иҗат коллективлары, алар башта Татарстанның Арча, Буа, Кукмара, Алабуга, Минзәлә, Мөслим, Ширмәшән, Яшелүзән, Тукай районнарында аларны әлеге районнар иҗат коллективларын каршы алачак, җирле ансамбльләр белән алар концертлар куячак. Шушы районнарда андагы татар җәмәгатьчелеге белән иҗат коллективләре белән аралашачак. Ни өчен кирәк бу? Чөнки Казанга хәтле алар белән менә әлеге райондагы мәдәният йортлары, әлеге районда эшәнлек алып барган иҗат коллективлары бер-берсе белән аралашып, сөйләшеп, методик ярдәм булышып, костюмнар белән, милли уен кораллары белән, методик ярдәм белән менә бу эшне үзлексез рәвештә алып барыр өчен һәм шул ук вакытта 30 август Казанда уза торган чаралар гына түгел, республика күләмендә оештырыла торган чараларда безнең төбәкләрдәге иҗат коллективларының да катнашуы белән бәйле. Шулай ук аларның программалары бүгенге көндә бик инде әзерләнде. Тыгыз без Ленин мәдәният сараендагы менә шушы каршыдагы паркта аерым безнең остаханәләр алар өчен оештырылачаклар, чөнки белгечләр тарафыннан бүгенге көндә шактый менә алар белән эшләр өчен, методик ярдәмдә күрсәтер өчен, үзлексез рәвештә, даими рәвештә элемтәдә дә торыр өчен без аерым белгечләр белән, алар белән остаханәләрне оештырачакбыз һәм кичке уен, шулай ук безнең Илмир Ямалов тарафыннан оештырылачак. Кичке уенда булачак менә шушы парк Крылья Советовта һәм инде 30 август барлык иҗат коллективлары безнең Уйнагыз гармуннар чарасы белән берлектә әлеге чарада катнашачак
Һәм менә мин монда кисешеп китә аерым уйнагыз гармуннар турында да әйтеп узасым килә. Бүген мин менә курыкмыйча шундый фикерне әйтер идем. Уйнагыз гармуннар фестивале Казанда барлык татар интеллигенциясын, татар җәмәгатьчелеген, гомумән барлык халкыбызны туплый торган, меңләгән халыкны туплый торган, менә әлеге бик үтемле һәм халык күңеленә барып җитә торган, халык тарафыннан җылы кабул ителгән шара, чөнки аның тарихы инде менә әгәр дә без 38нче мәртәбә оештырабыз икән, әлбәттә ул татар яшәеше, халкыбызның яшәеше гармуннан башка күз алдына китереп булмый. Ул аның канында, ул аның яшәешендә, ул аның язмышында һәм барлык профессионал гармунчылар турында гына сүз алып бара алмый. Республика һәм республикада читтә булган 1000гә якын, менә иҗат коллективлары белән бергә дигән вакытта 1000гә якын менә гармунчыларны һәм иҗат коллективларын туплый торган бердән-бер майдан. Һәм без сәгать 11дә Галиәсгар Камал исемендәге Академия театр каршындагы майданда барлык халкыбызны чакырып калабыз һәм миңа сездән дә сезнең дә ярдәмегез кирәк, безгә халыкка моны җиткерү кирәк. Сәгать 11дә без пролог белән башлап җибәрәбез, әлбәттә рәсми затларның сәламләве белән. Без шунда ук татар халкының милли үзенчәлеге дәүләт программасы кысаларын да ярдәм иткән иҗат коллективларына, фольклор коллективларына һәм гармунчыларга без костюмнарның сертификатларын тапшырабыз. Инде ул костюмнар тектерелде, яңа костюмнар, шулай ук тальян гармуннар бүләк итәчәкбез гармунчыларга, тальянчыларыбызга. Һәм 2 сәгатьлек программа кысаларында безнең сәгать, димәк, ул 11дән башланып без шуңа һәр халкыбызны һәм сезне барлык безнең масса күләм мәгълүмат чараларында әлеге чарага чакырып калабыз. Бу әле кыскача, әле дәвам итерләр. Без әле минем өстисе мәгълүматым да бар. Рәхмәт сезгә, Данис. Айрат, сүз сезгә. Гомумән 30 август республика көне уңаеннан бик күп чаралар көтелә Казанда һәм районнарда да, менә шулар хакында да кыскача гына сөйләп узсаң иде. Хәерле көн, дуслар, хезмәттәшләр. Чынлап та чараларыбыз аз түгел, һәрберсенең үз аудиториясе, үз кызыксынган кешеләре бар. Без инде Татарстан республика көнен инде бәйрәм итә башлыйбыз, чөнки бу көннәрдә Мәскәүдә Татарстан мәдәният көннәре башлана. Бүген язучылардан ул башлана. Иртәгә башка чараларыбыз, концертыбыз булачак. 25 август безнең Җәлил көне. Һәм менә шулай дәвам итә безнең 30 августка хәтле. 26 август безнең Печән базары. Балконнардан безнең әле шигърият бәйрәме көтә. 30 август дигәндә безнең зур-зур шулай фестивальләр Казан көзе, Казанская осень, классик музыка фестивале көтә. Шулай ук шәһәр көне дә, әмма иң күңелле менә бу чаралар арасында иң күңелле бәйрәмнәрнең берсе инде халкыбызның уйнагыз гармуннар һәм түгәрәк уйнын финалы дип әйтимме, уйнагыз гармуннар, алар бер-берсе белән тәңгәл килә торган бәйрәмнәр булып тора. Безнең республиканың йөзек кашы дип әйтсәм дөрес булыр дип уйлыйм. Йөзек кашы менә уйнагыз гармуннар һәм түгәрәк уйнын менә шул финалы дип әйтим. Һәм әйтергә кирәк, кайвакыт сораулар да юллана, ни өчен безнең Крылья Советов паркында уза, безнең чынлап түгәрәк уен. Бу сорауны алдан җавап бирәсем килә. Казаныбыз зур, Казаныбызның төрле районнары күрсен бу күркәм бәйрәмне. Бу өлеше бездә чынлап та милләттәшләребез күп тора дип әйтер идем. Авиатөзелеш һәм Мәскәү районы, Казанның авиатөзелеш һәм Мәскәү районнары. Димәк, безнең бәйрәмебез Казанның төрле өлешләрендә, милли бәйрәмебез төрле өлешләрендә бара һәм бу да үзенә күрә бер үзенчәлек дип әйтеп була һәм әлбәттә 30 август ул безнең мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә башлана һәм
төп концерты шулай ук шәһәр безнең Тотар бистәсеннән башлана һәм Казаныбызның йөрәк түрендә инде шулай Казан кирмәне аша да узып китәчәк. Әлбәттә, бәйрәмнәр, милли бәйрәмнәр турында сүз алып барганда әйтеп китәсем килә. Яшьләр эчендә безнең Таткульфест дип аталучы фестивальнең логик бер дәвамы итеп татар заманча мәдәният фестивале әле булачак Казан кирмәндә инде традицион рәвештә. Алай менә безнең төрле формабыз, заманча формаларыбыз, халкыбызның традицион формалары да алга сөрелә. Шулай итеп мәдәниятебез, телебез республика көнендә, республиканың үзәгендә тора дип әйтер идем. Менә шул сүзем. Сорауларыгыз булса. Рәхмәт. Сораулар яңадан әле булыр. Наиля апай, сез күптән түгел генә Россия телеканалында чыккан авыл гармунчылары турында махсус тапшыруда да катнаштыгыз. Менә шушы авыл гармунчыларын, авыл талантларын барлау турында һәм сез бит әле Казан дәүләт мәдәният университеты мөгаллиме буларак та, менә үсеп килүче студентлар, яшьләр арасында гармунчылар, талантлар күпме? Аллага шөкер күп, Аллага шөкер бар. Аллага шөкер уйнайбыз, Аллага шөкер яшибез. Хөрмәтле көн, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Менә чынлап та менә 29 июньдә безнең беренче серия чыкты Россия 1 телеканалында. Уйнагыз гармуннар дигән проект, телепередача. Менә безнең төп идея шул гармунчылар. Без менә авылларга килеп, именно авылларда менә шул самородокларны табып, именно менә шул самородокларны төшерәс килгән инде. Бу идея күптән инде безгә, бу проект күптән көтелгән инде ул, күптән кирәк иде инде ул безгә. Менә ничек дип әйтергә инде, менә көн сайын күргән гармунчыларны, баянчыларны күрсәтмибез без. Без именно менә шул авылларда туып үскән, авылларда яшәп яткан менә шул баянчыларны, гармунчыларны, әбиләрне, бабайларны, яшьләрне, аларны күрсәтәбез. Менә иң кызыгы дип әйтәсе килә, бик зур рәхмәт шул Россия 1 Фердус Салиховичка дип әйтәсе килә инде, чөнки чынлап та менә шул телеканал безгә повернулся дип әйтеп була инде, менә бергә эшлибез инде һәм бик зур рәхмәт менә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән менә без эшлибез. Чынлап та менә гармун ул безнең канда. Менә Данис абый дөрес әйткән инде, ул безнең канда һәм нәрсә дип әйтәсе килә, менә татар милләтне нәрсә саклый? Татар милләтне саклый әлбәттә дин, әлбәттә тел, әлбәттә моң, әлбәттә гармун. Менә гармун булмаса, ул татарда булмый. Гармун булмаса, телебездә булмый. Чынлап та ул менә ничектер менә шул хәтле канга, шул генага кергән уже бездә. Менә мин үзем артист буларак, мин бөтен җир шарын ничек дип әйтергә инде. Лучше сорарга кая мин булмадым. Шулай дип сорарга лучше. Менә кая барсам да, кайсы Америкага манда, кая барсам да, бөтен җирдә татарлар гармунда уйныйлар. Именно гармунда уйныйлар. Менә ничек дип әйтергә инде, менә ул канда инде ул. Һәм тагын бер шундай әйберне әйтәсе килә, гармунда уйнау ул бик файдалы. Хөрмәтле дуслар, чынлап та менә ул теге әйтәләр инде, менә безнең программада шулай дип әйтәләр, менә гармунны алсаң, уйнасаң, теге ничектер теге бөтен проблемалар еракка китә кебек, менә ничектер теге күңелгә теге әйбәт булып китә инде менә. Но чынлап та менә бер медик белән сөйләштек, әйме? Менә кулында бармакларда менә шундый точкалар бар. Һәрбер точка менә безнең организмда төрле органга отвечать итә. Менә әгәр син менә бу точкаларга басасың икән, синең хәлдә әйбәтләнә. Бу тешләр өчен менә бу бармакта, например, әйбәт. Бу тагын нәрсәдер инде. Ул әйтте инде, мин хәтерләмим. Чынлап та менә һәрберегезгә дә телим шул гармунда уйнарга, шул гармун яшәсен, уйнагыз гармуннар яшәсен. Алла бирсә, менә без бу проектны
дальше будем продвигать та инде. Менә Илдус абый да белә инде безнең Актанышка барып кайттык. Менә безнең беренче передача шул Актаныштан башландык инде без. И Алла берсе алга. Бик зур рәхмәт. Рахмат сезгә. Илдус абый, без монда күп сөйләштек, ләкин шуны дөресен әйткәндә, менә гармоннар турында бөтен спикерлар да сөйләде, ләкин аны ишетәсе килү теләге бар һәм мин күрдем, сез инструмент белән шуңа күрә иң беренче булып сүз сезгә һәм шулай ук менә күп еллар дәвамында Актанышта эшләп килә торган үзегезнең ансамбль турында да сөйләп китсәгез иде, чөнки сез Уйнагыз гармоннар фестиваленең инде күп еллар дәвамында иң актив катнашучыларының берсе. Biz Aktanış hayırlı günler, istenir misiniz? Biz Aktanış rayonundan Balamışkın Ansamble'inde bizden 17. yıldan beri şu Oynağız Garmonlar Festivali'nde katlaşıp geliyoruz. Böyle son 3 yılda biz bizden için zor dereceyinde o. Son 3 yılda biz tüp sahnede çıkış yasadık. Buna bir yıl tağın geliyoruz Allah verse. Tağın çıkış yasarga debinde. Bu nerse Oynağız Garmonlar Festivali nerse indi o. Buna ol bizden yıllık netice de betesi kileyindi. Biz hani yıllar boyu özümüzden rayonlarda, avullarda yürüyoruz. Bizden özümüzden rayonda türlü şoralar öte, garmonlarga konsertler, bütün avullarda, bütün evler. Bu indi bunda kilip, festivale kilip, türlü bütün respublikanın garmonçıları bilen birge kuruşu özü bir nişiktir. Zor güç biri onu bizden indi yolda şu bine Nail gibi usta profesyonel garmonçular bizden yanında duru olar bile retten basıp duru bizge biz bittiğinde biz özüne men her vakit aytıp gele men özümne garmonçu deyip sanayım garmonda oynay bilüşegine deyip sanayım men şuna bizge zor derece olar yanında basıp duru no bizden Balamışkın Ansamble'nin nerse tağın aytıp gitesi gele biz indi buna ministerler Medeniyet Ministerliğinin grantını unuttuk, kostümler tiktirdik. Buna Totar Kongresi, buna ben işe bir zor tipi rahmet edesi kile bizden. Bizge buna 16 kişiye kostüm, buna Allah verse 25. Ağustos günü biz onu kilip olabız. Bu bizden için zor bulak, bir zor tipi rahmet. Buna Tağın indi 18. Eylül'de bizge halik ismi verildi. Halik ismi Balamışkın'da bu indi Aktanış'ta da verilmedi. Eli Kozan'da da tügül. Bu bizden Tataristan'ın İzgi Bulgar yerinde verilüğü bizge zor derece deyip öyleyimindi. Biz Balamışkın'a gelgende şenlik ne edip bitem. Bizde 3 yıl indi proyekt var, avullarda garmonlama degan proyekt. Biz былтыр 22 avulni o'tsak, bu yil 23ni orttirdik birini, hali olda tag'in bizning bor avullar. O narsa avullardan nechik o'tasiz deganni balki birargiz ko'rgani da bordir. Biz videolarni qo'yib boramiz. Onda bor xalq jiylaydi. Ko'ngil mene uramlardan ötesin garmon narsa oldu deyip mene anlattı bit indi Nail. Onda oğullarga çıkalar mene 80-90 yaşa gebiler. Olar seni kilip kuşaklap mene yılıylar, gözlerine yaşaga, gözleri külöler, mene gözleri yılıylar. Benim etiğim mene şu uram bilip şu garmonla tutup soğuşka gitkeni koytalmadı. Garmona gına isen kaldı. Mene onu anlatta durgan tuğun. Ol garmonlar sınap gerek. Bu birini anlata turgan tugul, bulay söylep kine anlata turgan tugul, onu kurege gerek. Onu barıp kurege gerek sizge. Mine biz avullarga çıga, biz onu şokurup da koradık indi nelerini. Onu sınap, buna şu birini kurege gerek. Bik buna şu nelerini işlep koytabız, tüngü birde koytup kiremiz, şu Balamışkınlar bile. Onlar indi bütünüsü de bizden rayonda medeniyet hizmetkarları, bizden kızlarımız da var, bizim bir kızımız. Yanında oturalım, bizden medeniyet jitekçisi, Oktanışımında oturalım. Onlar bütünüsü de medeniyet işçiler, garmonçular, onlar üzerinin işlerini çekenesin, kişki oltuda çıkıp gittiler. Bizge bir ödep konuşmayayım, nerse deyip ettim indi. Halk için,
Біреу де бізге бензин де бермей, не де бермей. Біз шығамыз, халық біле бірге ойнайбыз, күлеміз, жырлайбыз, урамларын өтеміз. Ол гармон көтеріп 5 километр йөрү тоже бигерәк түгел. Гармон көтәргән кешегә шулай бит найын. Ана безнең белән йөреп карады авылларда. Ик менә төнгө бердә кайтып утырасың, шу нигә урындыкка барып, менә шул хәт әрәкәт менә кимгәдер син менә әрәкәтлек бирдең, менә шу кайтып утыргач кына шушының әрәкәтлеген сизәсең. Менә кимгәдер менә шу гармон моңа бирдең. Аңлата бетерә торган түгел инде. Минем күздән яшь килә башлады, шуны әйтәм. Рәхмәт, безне инде теге Бәдерҗан әйткән, мин әйттем менә Мәдәният министрлыгына Данышевскийга бик зур рәхмәт. Без инде теге yazamda indi minana zayt şefsitmeden biz dur itverek ben şuna bana sizinle kütüp kalabız Oktanış rayonuna bana öyle küpten tüyüne biz avullarda birinci tapır Oktanış'ta düştük şağandırdı bileyim Nail Oktanış Бик ошады. Комбайнда тракторда да йөрдегез, нидә дә йөрдегез, урманнарда да йөрдегез, авылларда да йөрдегез, шулай бит. Сезне дә көтеп калабыз. Журналистларны килегез, кунак итәрбез. Матур чаралар күреп китерсез. Мондый чаралар безнең районда үткән чаралар бер районда да юк әле ул. Авылларда үтә торган чаралар. Мин сезгә бер генә видеоны монда Мине сабап килгән, мин сезгә күрсәтәләм, җибәрәләм. Атлар белән, ниләр белән, атлар җигеп, шулай иттереп урамнардан гармоннар белән үтәгән безнең авылларда. Килегез, ул теге бәлки башка районнарда була торгандыр, бер-ике авылда гына булып ала торгандыр. Монда Актаныш районы бүтән килеш күтәрелде. Хәзер мәдәният хезмәткәрләре генә шалтыратмый безгә, 80-90 яшьлек әбиләр шалтырата. Килегез инде балакаем, килегез инде үләр акытым җитә, үлгәнче сезне күреп калырга дип. Менә шулай дип шалтырата. Шуннан мин алдамыйм. Күпме калгандыр миңа, сезне күреп калырга диләр. Рәхмәт. Инде сабый берне уйнап та күрсәтсәгез, аннары без сорауларга күчәрик. Юк, чынлап та менә бер-ике сүзне генә әйтәсе килә. Менә без программа белән йөргәндә, Актанышка барганда, менә Айзилә Батырханова белән йөрибез, без ике ведущий. Айзилә шулай дип әйтте инде, менә чистое родниковое искусство. Менә чынлап та менә аларны күреп, аларны тыңлап, менә чынлап та менә нәрсәдер ичендә уяна инде, менә. Бик зур рәхмәт сезгә. Басып. Бер генә киттер. Монда гына ярый. Рәхмәт яусын сезгә, Илдус сабый, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Мин аңлыйм, мондый композициядән соң сораулар калмаска мөмкинлек. Бер сорауда тукталып китәсем килә. Әле тагын бер рәхмәт әйтәсем килә Наил абыйга да, Илдус абыйга да, башка гармонда уйнаучы осталарыбызга.
Яшь буынны шыңлап дигәндә алар гармунда уйнарга өйрәтәләр. Бу безнең төп музыкаль традициябез дәвам итеп тора һәм профессиональ дәрәҗәдә дә безнең музыкаль колледжда да, консерваториядә да гармун осталары, баянда уйнаучылар чыгарыла. Һәм һәрбер мәдәният йортында диярлек Татарстаныбызда андый мөмкинлекләр бар, ачык. Шәһәребездә дә безнең осталарыбыз бар, һәм шәһәребездә дә бу традиция, зур шәһәребездә, мегаполиста бу традиция дәвам итә. Һәм яшь буын гел әзерләнеп тора, шуңа күрә бу моң булса татар булыр, татар гармун булганда һәм яшь буын бу гармун осталыгын традициясын дәвам итсә, халкыбыз гел яшәп килер дип дигән өметтә калабыз. Амин, шулай булсын. Чөнки без еш кына бит инде менә әйтергә яратабыз, зарланырга да яратабыз. Бүгенге көндә чыннан да гармунчыларыбыз саны кими, уйнаучылар азая дип, менә мин ул фикер белән тулысы белән килешмәс идем. Чөнки менә чагыштырмача яшьләр безнең Наил Сәгъдиев, аларның иҗатташлары менә бер төркем һәм 1000гә якын гармунчылар, иҗат татар фольклор коллективлары бүгенге көндә Бауман урамын тутырып, парадта катнашып, Казанның йөрәге булган Казан кирмәне аркылы узып, аның яр буенда аерым менә шушы программаны дәвам итеп, без бит уйнагыз гармуннарны Галиәсгар Камал исемдәге Татар академ театр бинасы майданда гына менә шушы 3 сәгатьлек программа җитми. Чөнки ел дәвамында менә һәрбер Татарстаннан да, төбәкләрдән дә килгән гармунчылар үзләренең иҗат җимешләре белән халыкка җиткерәсе килә иҗат җимешләрен. Шуңа без хәтта менә бу сәхнәне икене ясыйбыз. Аның дәвамы менә бу яр буенда набережныйда була. Һәм мин бүгенге көндә менә ул традицион рәвештә бу хәрәкәт, ул тулы бер хәрәкәт, һәм ул тулы бер халык бәйрәме, аның дәвамы бар. Һәм менә халык тарафыннан бик җылы кабул ителде. Һәр хәлдә менә безгә булган шалтыратулардан да, менә ГТРКда була торган Наил Сәгъдиев тарафыннан, ул аның идея авторы. Менә бу уйнагыз гармуннар тапшыруының булуы авыл җирлекләрендә инде онытылып килгән, инде Казанга барып җитә алмаган шушы гармунчыларны барлап, аларның мирасларын өйрәнеп, аны киң катлам җәмәгатьчелеккә телевидение аркылы җиткерү иң үтемле отышлы юлларның берсе. Шуңа ул проектның менә дәвамлы булуын әлбәттә телибез. Һәм без үзебезнең тарафыннан да бу эшнең менә 30 август җыйдык та шуның белән тәмамладык түгел. Аның түгәрәк уенның да башта районнарда, аннан Казанда уздырылуының, чөнки иҗат коллективлары арасында бик күбесе баянчылар, гармунчылар. Татар халкының милли үзенчәлеге дәүләт программасы кысаларында без 7 миллион 600 меңлек 19 коллективка, иҗат коллективларына татар милли костюмнарын тектерәбез һәм татар милли уеннарын, тальян гармуннарны алып, менә әлеге гармунчыларга, баянчыларга, иҗат коллективларына аны тапшырабыз. Һәм бүгенге көндә менә Айрат әфәнде әйтеп узган күлиятдә, аннарысын консерваториядә, мәдәният институтында аерым менә шушы белгечлекләрнең әзерләнүе, ул мәсьәләгә инде Аллаһка шөкер, ул мәсьәлә хәл ителде. Һәм шул вакытта менә мин Илдус Хәдичкә аерым да шулай ук рәхмәтләрне җиткерәсем килә, чөнки һәрбер җирлектә үзенең әйдәп баручысы кирәк. Без менә баламышкиннар, алар парадта иң төп булып, хәтта профессионал гармунчыларны этә-төртә булса да, алар барыбер иң беренче килеп басалар. Чөнки бүгенге көндә менә бу эшне мәҗбүри эшләтеп булмый. Ул әйтә, менә монсы булмаска мөмкин, тегесе арытыла, ләкин ул аларга дәрт-дәрман өсти торган төп тулы бер хәрәкәт, алар шуның белән яши, һәм аның бүгенге көндә дәвамы да бар. Һәм менә бу тапшырулар аркылы инде без әлбәттә гармунчыларны, алар виртуоз гармунчылар бар, без уйнагыз гармуннарда әле аерым бик күп язылучылары булган, башка социаль челтәрләрдә язучылары булган виртуоз гармунчыларын да шулай ук сезгә менә бер ни булыр, сюрприз булыр, аларны да чакырачакбыз, алар да шулай ук чыгыш ясаячаклар. Һәм инде төп шулай ук Илсә Бәдретдинованың да аерым бер чыгышы булачак. Без менә Фирдүс Симаев белән узган 2 ел рәттән бу эшне алып бардык. Хәзер Илсә Бәдретдинова, аның да иҗатташ төркемнәрендә баянчылар, гармунчылар, аккордеонда да уйнаучылар бар.
Менә парадны ала берсе аның белән дә ул да булачак, һәм Галискар Камал исемендәге мәйданда да аның чыгышы аерым каралачак. Һәм шулай ук төбәкләрдән дә виртуоз гармунчылар чакырылды. Шуңа күрә инде мин сездән, хөрмәтле массакүләм мәгълүмат чаралары, ярдәм сорыйм, безгә халыкка моны җиткерү кирәк. Камал театры каршындагы мәйдан 30 август сәгать 11 сәгать 2-дән 3-кә хәтле парад Бауман урамы буйлап һәм Казан кирмәне һәм сәгать 3-тәге программа башланачак безнең менә Казан кирмәне яр буенда набережныйда. Шул. Рәхмәт. Mesela benim dersler eğitip güne gitmesi kile garmanın derecesi soңғы вакытларда düştü деген эбирнең бергән эбир eğitip gitmesi kile безнең менә Октаныш районында ул сез монсы язу өчен вопрос сезнең өчен. Монда күпчелек барыбыз да авыллардан бит инде. Авылларда туганбыз инде шулай бит. Менә инде сүзләр идер менә әзгенә урамга берәсе гарман күтәреп чыкса, соңгы елларда бу капкан икән. Bu itib algan iken diyen eybir var. Kişi şuna korap yoladır işiğirga. Kişi. Bana elik bitinde biz üstek, bizden etiler, bizden abiler rekatlanıp klublarga garmon oynap baratırganlar. Bana siz hatırlasanız şimdi. Son yıllarda bu eybir bitti. Bana şu bu ezgine koyup alganda uğran buylap barayken diyen eybirini biz bitirdik. Ziyindik biz. Balamışkinler. Hazır kişi korkmay, avul uğramına garmon bile Oktanışta hareketlenip çıkıp oynayıp yürüyeler. Ben bana özüm için neyden? Çünkü Balamışkin grupasında yigitlerinin birisi de kopmay deyip. Oyuna giriş hareketlenip biz 5 saat garmonda oynayıp hareketlenip 5-6 saat avul uğramı bile yürüyoruz. Onun için ders edilişlere gerek mi? Son kungulden garmonda oynarga gerek. Derecesini ko'targa gerek. Garmonda Nail geçsin ko'ngildan rahmat deytem. Avullardalar mene yürüyler. Nail indi bizning Tatarchada öğrenip bittik. Tatarchada söyleşe kadar avullarda yürüp bize şakar ekiti olsa da rahmat sizge. Hürmetli kollegalar, sorularınız var mı? İyi, rahmetim. Şabicanov Meğari Yurtnam'dan bir güne kengeş formasında fikir oluşu formasında. Eğerek oynağız garmonlar indi ayrım beylem formasında may ahırında ötedir. Hem son vaxtlarda 30 Ağustos sistemine bu format özgertü onun Koşaka yontusu yasadı. Ayrım bir beylem formasında may beylemde ötkende on şırağıydı mı? Hazır gitsin mi? İkinciden, bu 30 Ağustos'ta kübrek köngül açuğa nege yoğun diyası avul biterimizin siyasi tüsmerini yoğalıp bargan kebek. Nişap bunun şaralarga iktibar bir kimidi. Mesela min televizyon şayan vakitte irtengi saat 10'dan kişki 10'a katlanda turdan turu topşuğulu alıp baradır biz. Hazır onti nerse yok. Halk mesela Kamal Tiyatro'nda başlangıçta Flora Abdullina'larında turdan tura televizyona gösterilir. Bunda üzücülükne yanlarında bir barlar. Bu halkka nişiktir köngül aşı bilen totar halkın yoğatmıyor bizden. Milli siyasi tüsmürünü de gösterge gerektir de bileyim ben. Rahmet. Birinciden May beyramlarında min hatırlayım ol yıllarını şolay güzinçe bik otuşlu vakıttaydı ol. May şinkül bir neçe gün devam etip uramlarda bizim bayançılar, garmonçular şavgır getirdiler. 30. biz oynağız garmonlarını halk beyramı olarak görüyoruz. Hem 30 Avgust'ta min birden bir deb aytırdım min ol Tatar intelligensiyasını, Tatar cemaatçiliğini toplay alırday, minglegen halkını toplay turgan bizning bik milli tüsmürde bulatırgan elbette ol Maydan. Min şulay deb aytırdım. Галискар Камал ismindagi Akademiya teatrı binası qarşındağı Maydan ol бүгінгі күнде халыкны toplay turgan, logistikası yağından da oңай bulgan, hem halk barıp kelip jete alırday, hem siyasi tüsmürü de bulgan Maydan. Hem turu translyasyasını biz her vaqt uyushtirabız.
Сағат 11-дә без Флёр ханымны үзендә һәрвакыт чакырабыз. Уйнагыз гармуннар бәйрәмендә мин башка чаралар турында җавап бирә алмыйм, минем җаваплылыкта түгел, ләкин біз һәр елны ТНВ һәм ТНВ Планета каналы белән димәк килешү төзеп, менә шушы майданда сәгать 11-дә безнең һәрвакыт туры трансляция. Һәм халык бәйрәме буларак без аерым прологында һәм халыкны менә шушы майданда шау-гөрләттереп итеп үзенең фикерен җиткерә алырдай, һәм шул ук вакытта телевидениегә дә параллель рәвештә концерт программасы белән бер рәттән анда аерым интервьюларын без оештырабыз. Шул ук вакытта әлбәттә менә башка чараларның да шушы милли рухта, милли төсмердә булуында без әлбәттә инде теләп калабыз. Ләкин менә туры трансляциягә килгәндә һәм татар җәмәгатьчелеге меңләгән халык, менә ул безнең күз алдына уза һәрвакыт. Бердән-бер майдан дияргә була бүгенге көндә 30 августта. Чыннан да менә бу үзенең милли рухтагы чара һәм бүгенге көндә дә хәтта бернинди рекламасыз да һәрбер кеше инде 30 август көне Камал театры каршындагы майданда сәгать 11-дә җыелырга кирәк икәнлеген белә. Рәхмәт. Рәхмәт, һәм тагын сорау бар, Рәис Гариф. Рәхмәт. Денис Владимирович, сезгә сорау. Менә икенче регионлардан чакырасызмы, юкмы бәйрәмгә менә уйнагыз гармуннар? Безнең 20-гә якын төбәктән безнең гармунчыларыбыз һәм иҗат коллективлары. Мин әйтмим гармунчылар гына, татар фольклор коллективлары белән бер рәттән төбәкләрдән безнең 300-гә якын булачак гармунчы һәм иҗат коллективлары. Әлбәттә, ул билгеле бер менә шушы дәүләт программасы кысаларында, билгеле бер финанслар белән дә. Шул ук вакытта без Алла бирсә инде киләсе еллардан түгәрәк уеннарны традицион рәвештә төбәкләрдә оештырачакбыз. Чөнки ул елдан-ел төбәкләрдә уза торган чара. Татар халкыбыз яшәгән төбәкләрдә. Быел без ул иҗат коллективларны башта районнарда чыгыш ясыйлар, аннарысын кичке уен Казанда һәм инде төп майданда уйнагыз гармуннарны 30 август көнне. Чөнки барбер аларның карашлары Татарстанга, Казанга төбәлгән. Алар елга бер без Казанда, Татарстан районнарында, Казанның төп майданнарында чыгыш ясыйсыбыз килә. Чакырыгыз безне дип инде һәрвакыт менә әйтеп киләләр һәм без аларга костюмнар бүләк итеп, тальян гармуннар бүләк итеп, шуңа күрә Рәис Гарифовна, сез бик актив бу эшчәнлекнең, сез аның нигезендә булган кеше, сез аны бик бөтен эшкәлеге белән беләсез. Һәм быел да сезне инде әлбәттә көтеп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, безнең вакыт чыкты. Шуңа күрә без фестивальне оештыручыларга уңышлар һәм әлеге фестивальләрдә күрешербез дигән өметтә калабыз. Хәерле мен көннәр сезгә.